Бүгін шундай тема редакциялау деп атала. Бу инде редакцияда эшләгән кешеләр өчен, китап нәшриятларында, басмаханәләрдә эшләгән кешеләр өчен таныш термин һәм ул аларның профессиональ эше булып исәпләнә. Һәм бу редакциялауның төп максаты текстларны мөмкин кадәр матуррак, шумарак, укучыларга барып җитәрлек иттереп, аңлаешлы иттереп, камил дәрәҗәдә җиткерү дип әйтергә кирәктер бу очракта. Редакциялау дигән сүз ул латин сүзе. Ул инде тәртипкә китерү дигән мәгънәне аңлата. Һәм менә алдан әйтеп үткәнемчә, әгәр сез газетада, журналда күргән язмаларда матур җөмләләр, барысы да төгәл, дөрес, күңелгә ятышлы икән, димәк ул яхшы редакцияләнгән дигән сүз. Редакциялау ул гадәттә менә кулъязмалар белән танышудан тора бит. Ул кулъязмалар белән танышу үзе ике зур этапны ала. Беренче өлеше кулъязманы укып чыгасың, танышасың, ә инде икенче өлешендә редакциялый башлыйсың. Әле укып танышканда редакцияләргә алынган кеше материалны карандаш тотып укый, тиешле тыныш белгеләрен куеп барырга мөмкин, орфография хаталарын төзәтеп барырга. Без гадәттә менә шулай эшлибез инде. Читкәрәк текстның читенә инде кайбер билгеләрне куеп бара, нәрсәгә игътибар итәргә. Ныклап торып редакцияләү эшенә тотынгач, монсында катлаулырак процесс. Ул текстның стиленә дә кагыла, ул теленә дә кагыла, ул иштәлеген матур итеп бирүгә дә кагыла. Һәм ул үзе редакцияләү дүрт төрдән тора дип беләм мин. Берсе аның булай укып танышып барасың, әйме укып төзәтү. Икенчесендә инде бу материалны кыскартырга кирәк була башлый. Һәрберсенә аерым тукталып үтәрбез әле ничә икән. Аннары эшкәртү дигән өлеше бар һәм дүртенче өлеше яңадан эшләү материалны. Укып төзәтү дигәндә инде әйттем, орфография хаталары бик күп китә. Безнең кулъязмаларны карыйсың, кайчан гаҗәпкә каласың. Мин инде аптырап та куям, шундый сүзләрне, гади генә сүзләрне яза белмиләр микән дип кәефтә төшеп куя. Ләкин ниндидер бер матур гына бер ни булса, үтерү дип әйтик инде. Бу тыныч билгесе дигән мәгънәдә түгел. Җәлеп итә торган, үзенә тартып торган бер нәрсә булса текстта, рәхәтләнеп тотынасың һәм моны юк, мин бу материалны әйбәт иттереп җиренә җиткереп бирәм әле дип тотынасың, әйме. Аннары мин менә гадәттә үземнең тәҗрибәдән чыгып әйтәм инде, шул кадәр күп хаталар була, кызларга да әйтеп куям, чөгендер җирен эшкәртү белән чагыштырам. Басуда эшләгәндә дә күренеп торган ишекләрне аласың бит, тиз генә башта әле бөтенесен ваглыклары белән алмыйсың. Яңадан калган була әле. Аннан соң беренче кат эшкәртелде, хәзер икенче кат күзгә күренгәннәрен алдык, башкаларын алабыз дип тотынасың, шуның кебек. Аннары инде кыскарту дигәне гадәттә яза торган кешендә бик иркенләп язарга ярата. Әллә нәрсәләр язып бетерә. Ул әйбәт тә булырга мөмкин, ләкин кысалар дигән әйбер бар. Мәсәлән, 4 биттән артмаска тиеш дип куелаймы? Текст 7-8 биткә сузылган булырга мөмкин. Бу чиракта инде кабатланган сүзләрне, кайбер абзацтагы кабатлануларны кыскарта башлыйсың. Бите белән кыскарткан чаклар да була. Менә тагын бер игътибар итәргә кирәктер. Кайберләр лирик чигенешләр ясарга, фәлсәфәгә кирип китәргә яраталар име. Булары шулай ук аерым бер тема бирелгән икән, булары артык дип исәпләнелә. Мин еш кына шундый бер үземнең тарихта булган бер әйберне искә төшерергә яратам. Ялкын журналында эшли башлаган гына елларым. Безнең ул вакытта җаваплы секретарыбыз Разил Абигалиев иде. Мине җибәрделәр Әгерҗе районына командировкага. Әле хәзерге кебек машиналарда бармыйсың, анда поездда шактый озак, белмим, әллә 8 сәгать бардык инде. Мин үзем бардым инде. Анда барып урнашып, кунакханәгә урнашып, икенче көнне Ишбуби дигән авылга барып, шул авылның мәктәбеннән укучылар турында да, мәктәптә җәйгешләр турында да язарга кирәк иде. Танышып йөрдек инде, исеме хәтердә калган Рөстәм дигән мәктәп директоры иде шикелле. Һәм шунда кайткач материал язып бирергә кирәк. Мин илһамланып китеп, 7 бит материал яздым. Анда инде начар язганмындыр дип уйламыйм. Ничектер җылы итеп язылган иде ул.
хикая кебегрәк, чөнки баш редакторыбыз язучы Роза Хафизова һәр вакыт әйтеп килә иде. Сезнең һәр мәкаләгез хикая кебек булырга тиеш дип. Разил абый укыды. Ул менә бу үзенә күрә шулай ук авторлар белән эшләүнең бер мисалы дип әйтим инде, яхшы мисалы. Башта ул һәр вакыт материалның уңай якларын күрсәтә иде. Укып чыккан, матур язгансың, җылы язылган дип әйтте дә. Аннары менә бу өлешләре артык. Буларын хикая язганда, китап чыгарганда язарсың дип бер 3 битне алып атты. Әлбәттә кызганыч тоелды инде. Ләкин тора-тора эшли, аның хаклы булганына ышанасың. Менә журналистика факультетын тәмамлаучылар әйтә инде, безгә Флорид Агзамов һәр вакыт әйтә иде дип. Сез материаллар язганда бик күп мәгълүматлар алачаксыз, ләкин шуның 10% керсә, шул җитә. 90% әлбәттә блокнотта калырга тиеш дип. Тәҗрибәсе булмаган яшьләр гадәттә барсын да кертергә, барсын да күрсәтергә, текстта файдаланырга тырышалар. Менә шундый ягы да бар. Менә шулай итеп кыскарту дидем. Хәзерге көндә дә журналда эшләгәндә кыскарту белән үземә дә, үземнең язмаларымда кыскартырга туры килә, башкаларга гына түгел. Әлбәттә, жәлләп кыскартасың инде. Ләкин нишләсең? Сүзләп тә, сүзләрне алыштырып та, бу өлеш инде ярар калып торсын дип тә, менә шулай кыскартасың. Аннары эшкәртү дигән өлеш бар име? Редакцияларның. Монда инде авторның текстынан ишеткә тайпылмаска тырышырга кирәк. Аның текстын җайлап кына, матур гына итеп, укучыларга барып җитәрлек иттереп, билгеле бер стильгә җайлаштырып, кытыршылыкларынан шомартасың. Монда авторның телендә, стилендә сакларга кирәк. Әгәр инде мин мәсәлән кемнеңдер язмасын алып үземчә яза башлыйм икән, ул вакытта авторныкы булмый, минеке булып кала бит, әйме? Һәм төзәткәннәрне әлбәттә авторга күрсәтергә кирәк. Ул үзе шушы төзәтүләр белән килешергә һәм белеп калырга тиеш. Әйе, монда шушылай кирәк икән. Бу очракта шушындый сүз белән алыштырсаң яхшырак була дип. Аннары тагын бер төзәтүнең, редакциялауның тагын бер юлы яңадан язарга килгән чакларда була. Шәп материал. Дөнья кадәр чыганаклар файдаланылган. Ләкин авторның теле бердә бай түгел. Аны ныклап торып эшкәртергә кирәк. Хәтта шундый язмалар белән эшләргә туры килә, жанрын да үзгәртергә туры килә. Туташ бер текст язылган, тастымал кадәр әйме. Ләкин аны ниндидер укучыга үтемле булсын, я репортаж формасына бирергә кирәк була, я булмаса интервью итеп эшләргә кирәк була. Менә ул вакытта инде ана шундый яңадан язып, яңаша материал килеп чыга. Бу максаты монда инде шушы авторның иҗатына булышуда, менә калса. Менә шундый юллары бар. Безнең гадәттә теге эшкәрткәндә күзгә чалына инде шул чүп-чар сүзләр бик күп. Әлләнди бюрократик ниләр бар, җөмләләр. Бер абзаста кабатланган сүзләр гел кабатлана. Акыллы булып тырышып язучылар бар. Үзләре дә аңламаган сүзләр кулланып язалар. Терминнар белән эшләүдә дә төрле бәхәсле очраклар булганы бар. Мин еш кына үзебезнең укытучыларыбыз, университетта укытты безнең язучы Мөхәммәд Мәгъдиев мәсәлән, аның әйткән сүзләре. Менә соң чакта без әдәби сүз дигән зур, озын газета чыгара идек. Ул безнең редакторыбыз да иде. Ул әйтеп куя иде, материалның исеме ничектер җәлеп итеп торырга, тартырга тиеш, анда ниндидер интрига булырга тиеш дип. Һәм ул бик тапталган сүзләр белән язылмаска тиеш дип. Ул гел хәтердә калган. Бер вакытны без студент музей практикасы дип атала иде. Барган идек Балтыйк буе республикасында. Шундагы шәһәрләрдә булып танышып, Рига, Таллиннарда. Һәм миңа туры килде Таллинда үзебезнең авылда булган заманда эвакуация белән килеп, укытучы булып эшләп китеп, соңыннан инде ул язучы була, Лили Промет дигән язучы. Шуны күрүемне бик аның белән очрашуым миңа шулкадәр тәэсир итте. Рәхәтләнеп, яратып яздым мин бу әйберне. Ләкин башлап язганда менә безнең студентларда шундый гадәт, исеме куелмый материалның. Шул кегенә бирдем. Мөхәммәд абый шул кадәр шаткан инде аны укытучылар әйтте. Менә булдыра Илмира дип әйттеләр.
исеме юк иде. Мөхәммәт абый Таллин 12, Вабадосы 69 дип исем куйды һәм ул тартып тора бит, әйме? Нәрсә микән бу дисең? Ул текст içinde бар иде ул җөмләләр. Мин адресны кабатлап барам гел. Таллин 12, бу индексында Вабадос урамындагы 69 йортка барырга кирәк миңа. Ничек тә бармы микән? Ничек утырып барырга микән? Һәм текстның башыннан ахырына шушы әйбер озата килгән иде мине. Оста кеше инде, тәҗрибәле кеше, ул шуны исемгә чыгарган. Һәм ул бик күп кабатланып басылды. Бик матур, уңышлы исем булып чыкты. Менә шундый яклары да бар. Бер хат килде. Безнең мәктәптә, безнең мәдәният йортында хәрби хезмәттә булучыларның гаиләләренә шоу күрсәттек дигән. Шоу дигәч бит инде ул ниндидер күңелле тамаша, бәйрәм рухы бирә торган әйберме? Бу хәрби хезмәттә булучыларның гаиләләренә күрсәтелгән тамаша түгел инде бу. Бу очракта мөгаен хәрби хезмәттә булучыларның гаиләләренә концерт күрсәттек дип әйтергә кирәктер. Менә шундый тотып ала белергә кирәк редакцияләгәндә. Әле ул журналистикага кирип киткән кешеләр әкренләп өйрәнәчәк мен калса бу эшкә. Ник дисәң, барыбыз да теге беренче яза башлаганда ук камил итеп язмаган, безнең дә хаталар булган. Без үзебездә кемнәрдәндер өйрәнгәнбез, тыңлаганбыз. Кирәкле сүзләрнең язылышында, мәгънәләрендә өйрәнгәнбез. Һәм бу очракта инде матбугат белән дә танышып барырга кирәк. Китаплар да укырга кирәк. Кайчак утырасың, редакциядә утырасың, яшьрәк безнең журналистлар. Илмир апа, бу сүзне ничек язды әле? Бу сүзне ничек әйтергә? Кайдадыр куела? Без андый вакытта гадәттә сүзлекләрдән карый идек, ничек язылганын һич югы. Орфография сүзлеге бар. Татарчасын беләсең килсә, русча татарча сүзлек бар, әйме? Алай хәтердә дә ныграк кала, онытмыйсың. Кемнәндер сорасаң, ул очада китә, чыгып китә. Менә шундый хаталар аша узыла торгандыр инде, ләкин әгәр син үзеңне журналистикага багышларга уйлыйсың икән, бу эшне яратасың икән, мондыйларны әкренләп бетерә барырга кирәк. Мен инде үземнең ниндидер теорияларга буйсынмыйча гына үз тәҗрибәмнән әйтәм, авторга әлбәттә игътибарлы булырга кирәк. Аның язмаларына карата әйттем бит, безнең белән җаваплы секретарь башта үсендерә иде. Язган язмадагы уңышлы якларын санап күрсәтә. Менә бусы табышың синең, монысын булдыргансың, әйбәт иткәнсең. Бераз гына менә монысын үзгәрсәң, яхшырак булыр иде дигән кебегрәк сүзләр әйтеп, һәм әлбәттә вакытында язмасын карап, бәясен биреп, менә шулай җылы мөнәсәбәттә булырга тиеш дип уйлыйм мин, редакцияләгән кеше. Мин кайчак әйтелеп бетермәгәннәрендә язам, шул кеше булып име? Шул кешеләр әйткәне бар. Кара әле, минем әйтәсе килгәнне син каян белдең? Син бит нәкъ мин теләгәнне әйткәнсең. Нәкъ шулай уйлыйдыр бит мин дип. Бу инде күрәмсең, журналистның ниндидер таланты да булырга тиеш, күрә белү, тоемлау сәләте белән мин моны. Чынлап та шул дулкынга күчәсең, вакыйгалар барышын үстерә барып, шушы автор әйтмәгәнгә дә килеп чыгасың. Беләсезме, миңа ялкын студент елларыннан ук шунда эшли башлагач бик якын. Мин инде һаман ялкын дип, менә ялкын дип, бөтен ничә еллар эшләдем мин анда, әйме. Ялкынның төпләмәләре барсы да саклана. Әле хәтта Сөембикә бүлмәсендә, минем китап киштәсендә ялкыннар тезелеп тора. Мин кайчакта эшем пушсада шул ялкыннарны карап, үткәнгә кайтып, бу теманы ничек язган икән дип әйләнеп кайтканым бар. Сөембикә инде ул вакытлар узу белән мөгаен миңа шунда күчәргә кирәк булгандыр дип уйлыйм. Тегесе инде балачак, яшьлек булса, Сөембикә инде ул акыл утырткан, ниндидер тәҗрибә туплаган, әниләр һәм өлкән кешеләр, ханымнар журналы. Анда инде башкачарак стильдә язарга кирәк. Төплерәк дисәң инде ул бик дөрес булмас. Ялкында да шулай язарга кирәк. Темалары башкараганда гаилә турындаймы, ир, хатын, әти-әни балалар, шундай темаларны яктырта торган журнал, язмышлар турында яза торган. Мәхәббәт турында яза. Гәрчә мәхәббәт турында без ялкында да яза идек инде. Икесе дә бик күңелемә якын. Менә бәлки бу минем ялгышым да булгандыр. Сөембикәгә күчкән мәлләрдә
Мин гел безнең ялкын дип сөйләдем. Бер ярты ел шулай йөргәннән соң баш редактор булар инде бик аларның реакциясын сизмидем дә. Бер ярты елдан соң безнең Сөембикә дигәчтен безнең редакторыбыз инде ниһаять Илмира апа безнең Сөембикә дип башлады. Ул безнекенә әйләнде дигән иде. Шундый чираклар була. Язганда да хәтта ниндидер романтика, җиңел кыска җөмләләр белән язу миңа ялкыннан сиңгән. Мин хәзер дә шундырак рухта язам бугай. Аны шулай дип әйтәләр укыган кешеләр. Ул стиль инде ул минем. Читтән караганда мин үзем дә сизмим аны. Ничек язасың, шулай язасың. Ул читтән караганда күрәмсең күренә. Безнең өйдә бик күп журналлар, газеталар алалар иде. Татарча гына дип әйтмим, русча чыга торган Роман газеты, Нева журналы, тагын Москва дигән журнал, Знамя дигән журналлар әйме. Хәтта мин 10нчы класста укганда журналист булам дигән хыял белән яши башлагач, әти журналист дигән журналга яздырган мине. Бу укытучылар безнең әти белән бик шундый рәхәт бер дөньяда үстек. Офыклары киңәйсен, дөнья күрсен дип, алар безне төрле шәһәрләргә дә баралар иде. Башкача менә шундый рәхәт дулкын. Аннан әдәби берләшмәләргә йөрү дә үзен ролен уйнагандыр. Һәм без бик яратып газетага мәкаләләр яза идек. Яшьленич газетасына мин Яшьленичның яшь хәбәрчесе идем. Ул хәзер Сабантуй. Һәм шуннан я журнал газетада мәкаләң чыга, я булмаса редакциядә эшләүче апалардан, абыйлардан хатлар килә. Ул хатларны алу инде иң бәхетле көннәр була иде. Без почта китергәнне көтмичә, почтаның үзенә барып, саклап торып, шул килдең әле Яшьленич дип, ашкыны бул газетаны ачып карап, чыккан бит дип сөенеп сикергәләп кайта идек. Газета бик күп дуслар белән таныштырды, яза торган, журналистика килгән. Менә үземне яшьтәшләремне, мәсәлән, мин газетадан ук тапкан идем. Беренче Яшьленичта чыккан мәкаләм мине мөгаен бер-ике тапкыр яздым, барса басыла башлады да, шушы журналистикага юл ачты дип уйлыйм мин. Үзем мин татар теле һәм әдәбияты бүлеген университетны тәмамладым. Анда да журналистикага дип килеп, безнең Яшьленичта Сабантуйда эшләгән миңа хатлар язып торган Сойма апа Ибраһимова, Илгизар апа, Рәйса апа кебек журналистлар, Венера апа Ихсанова, редактор. Сиңа барыбер дә татар теле әдәбияты бүлегенә барсаң яхшырак булыр иде. Ул телне яхшырак тоемларга өйрәтә. Аны тәмамлаганнар барыбер журналист булып эшли ала дип мине салпыякка салам кыстырып, шушы юнәлешкә борып җибәрделәр. Күңелемдә журналист булам дип киткәнне ярар мәйтәм. Һәм миңа университетта укытучыларым шулай ук ниндидер бер этәргеч бирде дип әйтә алам журналистикага. Мин, мәсәлән, дипломны язучы Мөхәммәд Мәхдиев җитәкчелегендә яздым. Башта курс эшләрен, аны дипломга үстердем. Һәм язу рәвешенә аның да роле кергәндер. Ялкынга хәтта эшкә килүем дә Мөхәммәд абый аркасында булды. Ул гаепле. Диплом эшен күрсәтергә килгәч, диплом җитәкченең янына барасың бит еш кына. Ничек язарга, ниндирәк хаталар җибәрмәскә. Авыл мәктәбендә практика үтеп килгәннән соң, ул шундай сорау бирде: "Син мөгаен чакыру буенча үзегезнең мәктәпкә кайтасыңдыр инде", ди. "Синең практиканың нәтиҗәләре бик кызык иде", дип. Минем бик журналист буласы килә, тоттым да. Минем редакциядә эшләп карыйсым килә. Мин теләсә нинди район газетасына барырга да риза дигән сүзне әйтеп җибәрдем. Ул: "Нигә район газетасы? Ялкынга кеше кирәк. Миңа көн саен җавап секретарь Разил Вәлиев шылтырата, бер егет булмас микән бездә эшләргә", дип әйтә. "Син егетләр кебек эшли аласың, минемчә", дигән сүзләрне әйткәч, мин менә шулай аның җиңел кулыннан чираклы рәвештә генә кирип киттем һәм ул чираклы килеп керү фәлән елларга сузылды. Шулай торып килеп кердем һәм бик яратып эшләдем. Бик кызыклы, бик үзенә күрә матур дөнья иде. Пионерлар һәм мәктәп тормышы дигән бүлекнең редакторы булдым башта. Аннары җаваплы секретарь эшенә күчтем. Аннары инде 16 ел баш редактор булып эшләдем. Мен аны чыгарыр идем, әзерләнгән көй ята. Бүтән интервьюлар, безнең ничек Дәүләт Советы рәисенә баруыбызда, президент Минтимер Шариповичка сөйләп утыруларыбыз, безнең журнал спортны, бала хукукларын, әдәбиятны, маҗаралы әйберләрне күп яза дигәч, ул безгә мәхәббәтне дә яза дип әйтеп куйган яр шул вакытта.
һәм кәефне чыгарабыз дип, кәеф әйбәт инде ул, ләкин исемен ничектер башкачарак итеп әйтә алмыйсызмы дип, шундыйрак үзенең күрсәтмәсендә биргән Минтимер Шәрипович. Без аның белән очрашуга, мәсәлән, ярты сәгатькә дип кертделәр, куя инде, бер 6 бала белән бардык без. Ярты сәгатьтә Минтимер Шәрипович әле танышып чыкты безнең ярты сәгать эчендә һәрберебез белән, һәм ул 3 сәгатькә сузылып, шундый рәхәт итеп аның балачак елларына кайтып, аның кызыксынган өлкәләрендә белешеп, шундый саллы бер материал килеп чыккан иде. Кремльдә Ялкынның редакторлык утырышында дип атала иде ул. Грамоталы булырга кирәк, күп укырга кирәк, эрудицияләре булсын, географиясын да белсеннәр, алар тарихны да белсеннәр, сәясәттән дә белемле булсыннар. Сүзләрне дә дөрес язу язмау ансы турында әйтеп тә тормыйм. Китаплар күп укысыннар. Теге бер Казанда гына кайнамасыннар. Башка матбугат чараларын ничек яза, башкаларын ничек уйлый, яшьләр ничек уйлый, барсын да үткәрсеннәр һәм бик актив булсыннар. Актив тормыш позициясында булсыннар. Бәхәсләшсеннәр, язсыннар. Шундый активлык кирәк. Күңелендә бу журналистикага кагылышлы бер әз генә очкыны була икән, ул дөрләп яначак, ялкынга әйләнәчәк барыбер. Без барыбыз да шушы мәктәпне узган кешеләр. Бездә сезнең кебек, әле безнең булай журналистлар белән турыдан-туры аралаша алу мөмкинлеге юк иде. Без редакция хат җибәрәбез дә, җавап көтәбез. Инде сеңлем Илмира шулай язгансың, киләчәктә дә язып тор. Язмаң, менә андый тема хатлар күп килү сәбәпле файдаланылмады. Әйдәсең шул темага яз дигән сүзгә инде әллә кем булып борынны күтәреп йөри идек. Мин мәктәптә укыганда җиңел атлетика белән бик мавыгайдым. Ярышларда катнашам. 60-100 метрга кыска дистанцияларга йөгерү буенча мәктәп чемпионы булып районнарда катнаша идем. Хәзер инде андый түгел. Мин бик яратып фигурлашуны, карап барырга яратам. Якташлар инде Камилә Вәлиева белән Алина Загитованың фанаты. Шулай ук хоккейны бик яратам. Бер көнне үлә бетә хоккей карап утырдым һәм бик җан атып утырып, чак кына җыламадым. ЦСКАга җиңелгәч безнекеләр. Менә шундый азарт, шундый балачактан салынган, шундый спортка тартылу күрәмсең. Җәйге ялым дигән язманы редакцияларга кирәк булачак. Сез аны карыйсыз да, нинди сүзләр артык киткән, син ничек күрер идең, кайбер урыннарын бәлки алыштырырга кирәктер, бәлки җылтырга кирәктер. Менә редактор булып карап, редакцияләүче булып карап, шул күзлектән тырышып кына эшләп карагыз әле.